Кешелек өчен намус, вөҗдан, әдәп-әхлак төшенчәләре уртак һәм бертөрле кебек. Әмма һәр кеше бу төшенчәләргә үз тәҗрибәсеннән, үз рухи биеклегеннән чыгып, конкрет эчтәлек, үзенчә үлчәм куя торгандыр барыбер. Өстәвенә, һәр заманның үз үлчәмнәре, йөкләмәләре булыр. Бу мәңгелек кебек төшенчәләр дә өзлексез үсештә, үзгәрештә, яңарышта. Шуңа гомер буена заманчалар. Үзебезнең кем икәнне белик дисәк, без сораулар биреп карыйк үзебезгә. Әйтик, чит-ят бер бәндәне тарсынмыйча төн кунарга кертәбезме өебезгә? Яки күрсәк, бер үксезнең елаганын башын сыйпап күз яшьләрен сөртәбезме? Япан кырда бер юлшының уты сүнсә, артык шырпыбызны биреп китәбезме? Якыннарның уңышына, җиңүенә үзебез өчен сөенгәндәй сөенәбезме? Я булмаса, тыштан сөенгәндәй итеп, эшебездән кара янып көенәбезме? Дусларыбыз кыйналганын күргән чакта барсын ташлап яклашырга чабабызмы, әллә инде алсын әле кирәген дип бер ярыктан гына карап калабызмы? Үзебезнең тамагыбыз тук чагында ач кешеләр барлыгында уйлыйбызмы? Яки байлык эшебезне тишмәс диеп, өстенә һаман байлык җыйныйбызмы? Кем икәнне белик дисәк үзебезнең, сорау бирик үзебезгә вакыт-вакыт. Дөрес җавап бәреп чыгар йөзебезгә. Бетмәгән булса, күңелләр киргә катып. Җилкәсендә иске биштәр, аягында тузган итек, уң кулына таяк тотып, ялгыз кеше бара китек, үз уйларына чумган ул, беркемдә юк аның эше, кая тели шунда бара, ул ялгыз кеше. Ялгыз кеше сахра буйлап, ялгызлыктан качам икән, ялгызларга берәр кайчан кемдер ишек ачам икән. Ялгыз кеше сахра буйлап, ялгызлыктан качам икән, ялгызларга кайчан кемдер ишек ачам икән. Ялгыз кеше акымы сафир, алчы мине үзең белән. Сахралардан атлыйк бергә, юлдаш булсын кылган үлән. Миндә синең кебек ялгыз, миңа да чын ирек кирәк. Ялгызлар бу җирдә күпләр, иреклеләр генә сирәк. Ялгыз кеше сахра буйлап, ялгызлыктан качам икән, ялгызларга берәр кайчан кемдер ишек ачам икән. Ялгыз кеше сахра буйлап, ялгызлыктан
kaşam iken yalgızlarga birer koyşan kimdir işi kaşam iken Jilkesinde izgi bişter ayağında tuzgan idik un kuluna tayak tutup yalgız kişi bara gitip Гынах кылу кешенең бер йомшаклыгы. Гынахын тану кешенең үзенчә бер көче. Ярлыкау үтенүе, тәүбәгә килүе. Гынахын юуы, күңел юанышы. Күңел юшкыннарын юып кына сафландырып була. Күп кешенең яңа бер йомшаклыгы бар. Ул үзен үзе бүтәннәрне алдап я алданып, еш кына гынах кабата. Берәүне үзе алдында мактап я шомартып сөйләсә, үзе артында гадәттә киресен сөйләп ташлый. Шулай ике йөзлеленә. Берәүне алдый, үзе дә алдана. Бар гаеп, гыйбәтләр беленеп торса, ике йөзлелек ачылса, дөньяда кешеләрнең бер тусы да калмас иде мөгай. Ни генә димә, әйбәт дигән кешедә дә бүтәннәр белеп бетермәгән әллә ни хәтле йомшаклык булыр. Аерма тик шунда, кайберләре аны күңел төбенә ераграк яшерә белер. Һәр урында шомасыз гаеп гайбәт шәшеп йөрмәс. Адамнарның күңел түрендә ниләр ятканын, башларында нинди уйлар йөргәнен, нәфис шаткыларын үтәдән үтә күрергә, белергә форсат чыкса, дөньяга табынган, сокланган адамнар калар иде микән? Кешенең кайвакыт юк кына нәрсәгә исе китә. Ә мөһим нәрсәләр турында исенә дә кирип чыкмый. Бу да аның бер йомшак һәм сәер ягы. Җәмгыять тормышында да эшләгән яхшылыклар, теләпме-теләмиме кылынган яманлыклар бер буынга төшмәсә, икенчеләренә төшәдер ул барыбер. Үткәндәгеләр яхшылыгын күреп яшәү күңелле булса да, үткәннәрнең хаталарын, яманлыкларын үз җилкәләрендә тату җиңел түгел. Сабырлыгыңны үзәргә бер кечкенә сәбәп җитә. Мөлдерәмә тулы чиләктә берничә артык тамчыдан ташып түгелә башлый. Була кайчак куллар эшкә бармый. Көннәр төндәй булып күренә. Бер күңелсез уй яңасына кара йылан булып күренә. Кешеләрдә кайчак әллә нинди. Сөйкемсез дә була, усал да. Берни эшләр хәле юк, ямсыз уйлар китми, ничек кенә җаннан кусаң да. Мәңгелек төн әмма була алмый. Кояш чыга тагын ялт итеп, үтә гомер шулай сизелми дә төн озатып. Ал кояшлы, нурлы таң көтеп. Бездән соңда калыр сихри бу дөнья, газаплы михнәтле тормыш дарья. Яшәүләрдән дустым, сине туйма, әй гомер шанасы җиләйдә. Яшәүләр рәхәт бу җирдә, тормыш ямьле дөнья.
тузга атлайыкчы дустым бергә тотынышып кулны кулларга әй гомер шанасы җиләйдә яшәүләр рәхәт бу җирдә тормыш ямьле дөньяма турлыгын өләшәйгә өләш һәр кемгә. Ялгыз яшәүләре авыр бигрәк сиңа бит әлек кирәк чын дуслар һәр чакта олы терәк бергә типсен безнең дәртле йөрәк әй гомер шанасы җиләйдә яшәүләр рәхәт бу җирдә тормыш ямьле дөньяма турлыгын өләшәйгә өләш һәр кемгә. Үзем кеше хакында сөйләм, үзем турында уйлыйм. Кеше фәлән фәсмәтән дим, аны камилләштерергә кирәк дим. Камилләштерергә икән, нигә аны үземнән башламаска? Әгәр яхшы якларың бар икән, нигә мисал итеп куймаска? Килешмәс, тыйнаклык булмас дигән булам шу. Борынгы акыл ияләре үзеңне тәрбиялә, үзеңне камилләштер дигән. Күршеңнең өй түбәсендә калын кар ята дип сукранганчы башта үз ишек алдыңны күрә дигән Конфуций. Кеше күзенә төшкән чүпне күреп барма, башта үз аяк астыңдагы бүрәнәне читкә алып куй ди безнең халык. Без дөнья хәлен беләбез. Дөнья безнекен белә. Яшь аралаш көнгә карыйм, мин булып кояш көлә. Сүнмәсен җилдә, яңгырда, ялкыным дөрле генә. Мин булып мәхәббәт кергән берәүнең йөрәгенә. Мин булып җиргә береккән мәңгелек сөю кеше, мин яшим шуның хакына. Мин шуңа күрә кеше. Шакта, яхшы шакта, барда дус, барда иптәш. Син ярдәм кулын сузасың, башкалар бирә киңәш. Дуслар килә дә китә ул, гел кирәк бит сине миңа. Хөрмәтем, мәхәббәтем дә, рәхмәтем дә тик сиңа. Дуслар килә дә китә ул, гел кирәк бит сине миңа. Хөрмәтем, мәхәббәтем дә, рәхмәтем дә тик сиңа.
Башкалар yüzüme карый, син күңелне күрәсең. Ялгышларны кичерәсең, авыр чакта түзәсең. Дуслар килә дә китә ул, гел кирәк бит сине миңа. Хөрмәтем, мәхәббәтем дә, рәхмәтем дә тик сиңа. Сынала сөйгән ярларда, авырлык килгәч кенә. Гел бу талчык шатларымны, аңлыйсың бит син генә. Дуслар килә дә китә ул, гел кирәк бит сине миңа. Хөрмәтем, мәхәббәтем дә, рәхмәтем дә тик сиңа. Дуслар килә дә китә ул, гел кирәк бит сине миңа. Хөрмәтем, мәхәббәтем дә, рәхмәтем дә тик сиңа. Хөрмәтем, мәхәббәтем дә, рәхмәтем дә тик сиңа. Бер хан юкка холыксызланган чагында ачуыннан кешеләрне эттән талатып үтерә торган булган. Ханның үзе якынрак күргән яшь бер дусты булган. Бу яшь егет ханны гына түгел, этләрен дә дус иткән. Аларны ашаткан, караган, үзе эчтән уйлап йөргән. Уйлары алдына килгән. Бер мәл юк кына сәбәп табып, хан яшь дустын этләреннән талатып үтерергә хөкем иткән. Елешкән этләр аңа тимәгән. Иртәгәсен хан ачуы кайткач, үкенгән дә иткән. Дустының мәетен хөрмәтләп җирләргә боерган. Хезмәтчеләре барып караса, ни күрсен, егет исән сау, этләр арасында син дә мин йөреп ята ди. Шуннан хан хәйран калып, моңа иң усал этләр дә тимәгәч, изгедер бу дип уйлаган. Шулай да ничек син булай исән калдың? Изге кешедер син дип сораган хан элекке дустыннан. Ханым, солтаным дигән егет. Минем изгелегем бары изгелек күрсәтүдә. Мин сиңа хан тәкъсир 10 ел намус белән хезмәт иттем. Ә соңында нинди бүләк алдым? Үлем. Ә этләргә мин бик аз гына игелек кылдым. Тамакларын туйдырдым, карадым. Алар шул игелегемне онытмады. Хикәятнең мәгънәсе шул. Игелекнең улысы кешесе юк. Ул фақат онытыла, бәһасын җая күрмәсен. Игелекнең әҗре бары игелек. Игелекле кеше, изге кеше. Акыл ияләре күбрәк югары төшенчәләр турында уйлап, түбән гадәти төшенчәләрне онытып куя. Гади халыкка көндәлек гадәти төшенчәләр тирәсендә баш ватып, югары төшенчәләр хакында уйланырга вакыт калмый. Югарысын, гадәтиен, түбән төшенчәләрен бергә куша алганы хикмәт иясенә әйләнә торгандыр бәлки. Халыкның акыллы кеше дигәне бәлки иң яхшы бәядер. Җилләрдән мин сафлык таләп иттем. Болытлардан аклык сорадым. Хаклык эзләп, паклык эзләп җирдә тирәнәйде маңгай сырларым. Күңелемә кайгы сагыш төшсә, ак чәчәкләр җирдә эзләдем. Офыкларга карап көтә торгач, офыкларга мандым күзләрем. Аклык эзләп гомер иткәнгәме, ап-ак булды чигә чәчләрем. Шатлыгымны җилгә сибеп йөрдем, тик
кайгымны җиргә чәчмәдем. Моннан ары күзне күккә төбәп, буш хыяллар белән йөрмәмен. Минем бәхет тик минеке булыр. Туктамасын гына йөрәгем. Bir koyoş yaktı nurların sibe Hemme bizni de jirvana Uz balasıday kure Mil miken miken deyip yürüşler var Yaktı dünya irken bitu Kungeler bulmaz ardar Mil miken deyip yürüşler var Yaktı dünya irken bitu Kungeler bulmaz ardar Bir koy birevler burunun kutkeşiye Eytirsin de bu dünyaya Ağlar mengige gile Mini miken deyip yürüşler var Yaktı dünya yirken bitul Kungeler bulmaz atar Mini miken deyip yürüşler var Yaktı dünya yirken bitul Kungeler bulmaz atar Jirden atlap yürüse gidi Bir kilgen bu ömürlerinin kadrini bilse gidi Mini miken deyip yürüşler var Yaktı dünya irken bitu Kungeler bulmaz atar Mini miken deyip yürüşler var Yaktı dünya irken bitu Kungeler bulmaz atar Xudoy qarshimda bizi digiz hamma bizda bir shoma bizga berilgan bir vaqt pulda to'xtovsiz shoba mini miken deyib yurishlar bor yoqdi dunyo yirkin bitu ko'ngillar bo'lmas ator mini miken deyib yurishlar bor yoqdi dunyo yirkin bitu ko'ngillar bo'lmas ator miken deyip yürüşler var Yaktı dünya yirken bitu Ko'ngillar bulmaz ator Mini miken deyip yürüşler var Yaktı dünya yirken bitu Ko'ngillar bulmaz ator Yaktı dünya yirken bitu Ko'ngillar bulmaz ator Ko'ngillar bulmaz ator Yaktı dünya yirken bitu Ko'ngillar bo'lmas ator Dünya, turmush o'zlari kebek bek burunqi ham bugungi kebek o'zincha har chaq bek яңа. Izgilik, yaxshilik, yomonlik, yozmish, yigitlik, süyü, nefret hem boshqa düşünceler şulay uq burunqi. Әмма her zaman olarga яңа sifatlar, яңа мәгънәләр өсти тора. Her буын bu улы düşüncelerning burunqidan kelgan hem әле салынган мәгънәләрен бергә төшенә. Кешелек меңәр еллар, гасырлар буе формалаштырган төшенчәләрне, дөньяны танып белүне һәр кешене гүя миниатюрада яңадан кабатлый. Үзе танып белә. Һәр кемнең кеше шәхес булып җитешүе яхшы белән яманлык,
хаклык белән хаксызлык, намус белән намуссызлык кебек альтернатив төшенчәләрне акылы, тәҗрибәсе һәм йөрәге белән төшенеп җитүенә бәйле. Әдәп, әхлак принципларын үзләштерү ышану инануга әйләнергә тиеш. Инану иманга. Дөньяны аңлый бару аша кеше үзен аңлый килә. Үзен аңлый бару аша дөньяны аңлый килә. Әмма рәхәтлеккә, вайымсызлыкка чумган чакта кеше үзен дә, дөньяны да аңлый алмый. Кеше зурын эшләп, кайчак бәләкәен оныта. Зур бәяләрнең бәләкәй нәрсәләрдән килеп чыгуын уйламый. Зур янгыннар да кечкенә генә очкыннан кабына. Зур янгынның чыгуына кечкенә генә ярчык та сәбәп була. Зур буаларның җимерелүенә кечкенә генә ярык та җитә кала. Кеше гомере хаталардан тора диләр. Ул хаталарны булдырмаска, булганын төзәтергә мөмкин. Тик бар гомерең хаталардан тора күрмәсен. Улгайган сайын гомер турында күбрәк уйлыйсың. Яхшысын да, яманын да. Кешегә зурлаганны күтәрерлек, хурлаганны үткәрерлек тә акыл, сабырлык кирәк. Җаныңны таптатудан, вөҗданыңны таплатудан саклан кеше. Кадерлем дип әйтә алсак иде, кадерләрлек һәр бер кешегә. Кешеләрдән күңел җылынып китә, кешеләрдән күңел күшегә. Мал югалса булай үкенмәмен. Дан югалса булай үкенмәм. Җуелып калган һәр бер өмет белән көн җылысы китә бу көннән. Кадерсезнең изге җаны булып, әрем-шәрем йөри күп байлык, кешеләргә кадер кимәгәндә арта торгандыр ул сукбайлык. Мин бик беләм, кеше булганнарның һәр кешедә диләр эше бар. Эзәрлекләп түгел, эзләп кенә яши белсен иде кешеләр. Кадер барда күңел әй җылына, кадер юктан күңел күшегә. Кадерлем дип әйтсә иде дөнья, кадерләрлек һәр бер кешегә. Күңелемдә булган якты хисләр моңнар булып туа җанымда. Ничек инде, ничек җырламыйсың, якын дуслар бар да янымда. Бәхет, шатлык, куанышлар белән уздырык без матур гомерне. Яшигәле җирдә бер-береңә булып кадерле. Бәхет, шатлык, куанышлар белән уздырык без матур гомерне. Яшигәле җирдә бер-береңә булып кадерле. Булсын илләр көннәре, без дуслык белән җирдә кечлебез. Уртак булган якты тойгылардан җырлап торсын дәртле күңлебез. Бәхет, шатлык, куанышлар белән уздырык без матур гомерне. Яшигәле җирдә бер-береңә булып кадерле.
янәшәдә берни түгел җилләр тавыллар бердәм булсак бергә булсак урап узар хәсрәт кайгылар бәхет шатлык куанышлар белән уздырык без матур гомерне яшигәле җирдә бер-береңә булып кадерле бәхет шатлык куанышлар белән уздырык без матур гомерне яшигәле җирдә бер-береңә булып кадерле яшигәле җирдә бер-береңә булып кадерле бер-береңә булып кадерле Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Кадер барда күңел җылына» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Гайса Хөсәйновның Таштагы язулар җыентыгыннан алынды һәм Фәнис Яруллин, Фирая Зыятдинова, Лена Шагыйрҗан, Рәзил Вәлиев, Нияз Акмал шигырьләре кулланылды. Инде музыкаль яктан Илсия Бәдретдинова башкаруындагы «Мусафир» исемле җыр, Нурия Ярмөхәммәтова башкаруындагы «Гомер чанасы», Салават Фәтхетдинов башкаруындагы «Матур чакта, яхшы чакта», Рөстәм Галиев башкаруындагы «Күңелләр булмасын тар» һәм Дамир Айдуллин башкаруындагы «Кадерле булып яшик» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.